Hayırlı kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm televizyonisi özünün tapşırıların başlay. Haberler çıkarılışı bilen studiyada min Lidiya Şaymiyeva. Yerdem yeneşe. 26 oktyabr günü gazel maşinası bile Qozonga birinci yerdem uzatıldı. Gripqa hem koronavirusga qarşı прививка yasatu devam ete. Plan boyunca 13 mingga yakın kişi vaksina yasatırga tiyiş. Totu oş, tatlı bulur diler. Sobaylarımız nerse oşuy. 24 oktyabr günü Müslüm rayonundan mobilizatsiyalangan er-yigitlerini Qozon şäherinin jiyulu punktuna uzattılar. Uzatу mezgillerinde rayon başlığı Albert Hojin rayon aktivi din ehilleri de qatnaşıp rayondaşlarımızga isen-sağ tuğan yakka eylenip qaytulaарын tiledi. Kızım balam mektepte okuy, birisi şoğulda okuy, ol çıkmaktan ekan. Ol çıkmak halkına ol halkına rahmat etim, okşa jip bildiler, keyin dediler mene ol halkı rahmat etim. Күзләре яшьләнгән тормыш иптәшләрен, әниләрен кочаклagан ир-егетләрне бүген геройлар дип әйтергә буладыр. Bizning rayondan чын patriot yigitlar bizning yerimizni saqlara ketdi. Biz sınavda gurlanabız, andi yigitlarimiz bulganlıktan eng muhimi isen-sağ, sağ-salamat tuğan negizlerine qaytsınlar. Ailelerine, etiyenlerine sabırlık dileymiz. Yigitlar, biz sizin bilen Uzatayımdan uzatamam günde Dubayım bana değil. Her çok gitken kişilerge sağ selamet, selimin bol paysınlar. Rayon başlığı mobilizatsiyalanучыларның үзләре дә, гаиләләре дә ярдәмсез калмаячагын әйтте. Исән-имин туган ягыбызга әйләнеп кайтырга язсын. Бу икенче озату. Бу көнне мобилизацияланучы 12 ир-егет Михайловка, Müslüm, Октябрь, Мәлләтамак, Мәтрәй, Рушшуган, Вәрешбаш авыл җирлекләреннән. Беренче озату шимбә көнне булган иде. Бу көнне Исәнсев, Табын, Мәлләтамак авыл җирлекләреннән 3 райондашыбызны узаттык. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Ярдәм янәше помощь рядом республика хәрәкәте белән берлектә мобилизацияләнүчеләргә ярдәм итү бара. 26 октябрь көнне газель машинасы белән Qozonga беренче ярдәм узатылды. Мизгил яшьләр үзәгендә гуманитар ярдәм җыю пункты эшли, биредә азык-төлек, көнкүреш кирәк-яраклары, кием, медикаментлар һәм башка әйберләр туплана. Пунктка көндә әйбер китерәләр. Мизгил яшьләр үзәгендә гуманитар ярдәм җыю пунктын ясадык инде район буенча штаб һәм пункты булды инде. Ул бөтен районга игълан бирдек, соцсетларда да бирдек. Авыл җирлекләренә гомумән бөтен мөслимләргә менә шу мизгил яшьләр үзәгендә кемнең күңеле җитеп, йөрәге җитеп, үзебезнең мобилизацияләнгән егетләребезгә һәм аларның семьяларына ярдәм итү максатыннан шу пунктны эшләтеп җибәрдек. Ул пункт безнең 10 октябрьдә эшли башлады дип әйтик иде һәм менә шушы көннән biz инде безнең халык агылачын дөресен әйткәндә авыл җирлекләреннән бик күп килделәр. Менә шунсы күңелле, менә бер шушы biz бүген инде аны озаттык, ләкин менә теге узган атнада бер көнне әгәр дә күрсәгез, ул мизгел үзәге кайнап торды. Китерәләр, бергәләп киләләр. Теге авыл җирлеге башлыгы да килә, аның белән бергә активта утырып килгән һәрберсе шушы эшкә ничек кирәк тиешенчә җаваплы карап, авылдашлар да, райондашлар да бөтенесе бу эшкә катнаштылар. Биредә һәр нәрсә битараф булмаган райондашларыбыз ярдәме белән тупланды. Яшь армиячеләр отряды егетләре машинага посылкалар төяде. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен гуманитар ярдәм җыю алга таба да дәвам итәчәк. Ярдәм буларак җылы өс киемнәре, җылы эчке киемнәр, җылытылган перчаткалар, рюкзаклар, озак саклана торган азык-төлек, медицина препаратлары, шәхси гигиена әйберләре кабул ителә. Без егетләребезне озатканда минең дә аларның туганнарына да үзләренә әйткәнем, килеп китәбез, хәлләрегезне белеп, ничек урнаштыгыз, инде менә анда баргач белнән нәрсәләр кирәк икән, КПП аша без аны чакырып чыгарып инде сөйләшеп, һәрберсе белән күрешеп, аларга инде безнең шундый монеталар ясаган ик, без бер ягында Müslümнең логотипы, Müslüm дип язылган. Бөтен мөслимнәргә алар күп итеп сәлам әйттеләр. Борчылмагыз, безнең белән бөтен әйбердә тәртип, ашырга эшергә бар, формалар бөтенесенә матур формалар тоттырганнар. Шуңа күрә кирәкле әйберләр юк дип, әле кире моннан тияп киткән әйберләрен кире биреп җибәрүчеләр дә булды. Райондашларыбыз өлешче мобилизация һәм башка үзләрен борчыган сораулар белән кайнар линия телефонына 25481 телефоны аша шалтырата ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе.
17-21 октябрь көннәрендә районда гражданнар оборонасы буенча команда штаб өйрәнүләре үтте. Ул гадәттән тыш хәлләр булганда эвакуация комиссиясының эш хәрәкәтләрен ачыкларга ярдәм итә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының мөслим бүлеге янгын сөндерү ашыгыш ярдәм һәм эчке эшләр бүлекләре махсус өйрәнүләр узды. Шул ук вакытта газ участогы һәм район электр шелтәрләре җәмгыятенең эш хәрәкәтләре дә гамәлдә тикшерелде. Иртән күп фатирлы йортта газ шартлады дигән хәбәр керде. Аннан стратегик әһәмияттәге предприятиедә янгын турында хәбәр җиткерелде. Алда әйтелгән службаларның күпчелеге һәр вакыйганың үзәгендә булды. Мы в соответствии с постановлением Кабинета министров каждые 5 лет проводим учения в каждом муниципальном районе и городских округах. Целью является проверка работы органов управления и сил звеньев муниципальной территориальной системы РСЧС республики. Проверка их готовности и к выполнению задач, как теоретический, так и практический вариант. В целом, можно сказать, что муниципальное звено, и непосредственно муслимовское, к действиям по предназначению готово, оценивается на оценку удовлетворительно. Соңрак юл транспорт фаҗигасы турында хәбәр керде. Һәлакәткә эләккән кешеләргә беренче ярдәм күрсәтелде. Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре һәр службага аерым һәм уртак хезмәттәшлек өчен бәя бирде. Район хастаханәсенең ашыгыш ярдәм бүлеге бик яхшы билгесен алды. Калганнарга канәгатьләнерлек дигән бәя бирелде. Сегодняшний день у нас по району проводится учение. Медицинская служба нашего района тоже принимает активное участие. То есть непосредственно на сегодняшней площадке в ходе дорожно-транспортного происшествия по учению направлены 2 бригады скорой медицинской помощи. Такие мероприятия, несомненно, нужны. Монда өйрәнүләр 5 ел сайын үткәрелә. Куркырлык сәбәпләр юк. Шуңа охшаш өйрәнүләрне районның террорга каршы көрәш комиссиясе дә, оешма предприятиеләрдә, мәгариф учреждениеларында еш үткәрә. Команда өйрәнүләре белем күнекмәләрне гамәлдә сынап карарга ярдәм итә. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Тату аш татлы булыр диләр. Балаларның туклануы әти-әниләрне борчыган төп мәсьәләләрнең берсе. Сабыйларыбыз нәрсә ашый? Балалар бакчалары һәм мәктәпләрдә туклану ничек оештырылган? Гимназиядә дүшәмбе көне төшкә ашка салат, макарон белән тавык ята бирделәр. Төрле балачага төрлечә инде ул. Икесендә ашыйлар инде, бутка яраткан балачага бар, яратмаганы бар. Барбырда ашыйлар, тәмле дип инде, тәмле булсын дип пешерәбез инде ризыкларны инде. Шуңа күрә котлетларны бик яратып ашыйлар, макарон белән инде, салатлар көн саен бит инде бездә салатларны да ашыйлар инде яратып. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туклану нормалары санитар-эпидемиологик таләпләрдән чыгып билгеләнә. Пешекче нәрсә тели, шуны пешерә алмый. Бартыр ризык алдан расланган меню буенча әзерләнә. Көн дәвамында мәктәптә булган һәм инде турыдан-туры башка Мөслим районында булган, Мөслим үзәгендә булган башка оешмаларга киткән укучыларга бу кирәк. Менә музыкальныйга китә укучы, спорт мәктәбенә китә һәм кичкә хәтле өйгә кайтып керми. Аларга инде 2 тапкыр мәктәптә ашап китү кирәк дип саныйм. Инде кайбер укучыларга ул 2 тапкыр мәктәптән соң туры өйгә кайткан укучыга ул кирәк түгел дә кебек, чөнки кайбер укучыларны мәҗбүри дип әйтә, төшәбез, саловайда ашыйбыз дип әйтергә кирәк. Ризыклар бик тәмле. Балалар яратып ашыйлар. Иртәнге аш инде завтракка безнең гадәттә сөтле, боткалар һәм компотлар, җиләк-җимеш, акмай шулай бирәбез инде. Меню безнең бердәм меню, ул бөтен район мәктәпләрендә дә бер төсле. Туклануның 30%-ын гына әти-әни түли, калганын хөкүмәт күтәрә. Район мәктәпләрендә укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар ризык ашый. Бакчаларда сабыйлар 4 мәртәбә туклана: иртәнге аш, икенче иртәнге аш, төшке аш, кичке аш. Миләшкәй балалар бакчасында 2022-23 уку елында 168 бала тәрбия белем ала. Баланың сәламәт булуы, дөрес туклануында. Безнең балалар бакчасында пешекчеләребез Рәзилә Ленаровна, Луиза Илшатовналар балаларга бар тырышлыгын биреп, тырышып, пешетән бик тәмле итеп пешерәләр һәм балаларыбыз бик яратып ашыйлар. Төп гомуми белем бирү мәктәпләрендә белем алучы 5-9 сыйныфлар өчен туклану өчен бер көнгә түләү 35 сум тәшкил итә. Укучылар өчен иртәнге ашның бәясе 19 сум 20 тиен, төшке аш 35 сум. Башлангыч сыйныфлар иртәнге аш өчен генә түләй. Төшке аш башлангыч сыйныфларга 55 сум 55 тиен тәшкил итә. Моны тулысынча хөкүмәт күтәрә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Бүгін сугышчыларыбыз истәлеген ни өчен саклауыбыз һәркемгә якын һәм аңлаешлыга үрелде. Җиңү паркын төзекләндерү, аны чиста тоту безнең бурычыбыз. Бу безнең хәтер. Соңгы 2 көндә бөтен район халкы берләшеп, мемориаль комплексны тәртипкә китерде. Иратлар көчле җенеш саналса да, авыл шартларында хатын-кызларга гаиләдә төп рольне үз өсләренә алырга, хуҗалык эшләрен үз җилкәләрендә күтәреп, мөһим карарлар кабул итәргә туры килә. Бүген авыл хатын-кызлары нинди тормыш белән яши, нәрсә турында хыяллана? Коллегабыз Гөлназ Җәлилова Елгабаш авылында яшәүче Рәвия Муллахмәтова янында булып кайтты. Сюжетыбыз герое Рауя Мулламөхәммәтова белән без икмәк пешерүчеләр бәйгесендә танышкан идек. Гомерен туган җире белән бәйләгән гап-гади авыл хатын-кызы ул. Әңгәмәбез хатирәләр барлау, үткәннәрне искә төшерүдән башланды. Авылда яшәү көйләре элекке белән чагыштырганда бик нык рәхәткә чыктык. Менә бит элек без бәләкәй чакта шишмәдән сулар ташытырган көянтә белә. Утын жарып, мишкә жагып, кортайсак та, улайсак та бик әйбәт үткәрәбез инде гомерләребезне, мал-туарлар асрайбыз, бакчалар карайбыз. Менә кич инде кул эшләренә тотынабыз, инде кич кул эшләре менә бала-чагаларга башмаклар бәйләйбез, менә шундый урындык жапмалары. Мәктәпне тәмамлагач колхозда эшкә калган, 38 ел фермада савымчы булып эшләгән Рауя апа. Колхоз күтәреп биргән йортларын ире Әхнәф белән бергәләп җиткергәннәр. Парлы гомер итүләренә 43 ел булган. 2 кыз, 1 егет үстергәннәр. Мал асрыйлар, җиләк җимеш бакчасы үстерәләр. Авылның башка хатын-кызлары белән бергә дин сабаклары алырга мәчеткә йөри. Намазга басканына сөенеп туя алмый. Әбисенең бирнәгә дип әзерләгән ашъяулык сөлгеләрен бүген дә кадерләп саклый Рауя ханым. Оныкларының, балаларының гореф-гадәтләрне, йолаларны саклап яшәүләрен тели. Менә бу шул әбекәйнең кызына әзерләгән кызыл башы тастымалы, әнкәй менә әрәм-шәрәм итмәйчә кызларыма мирас булыр дип саклаган. Менә әнкәйбез мәрхүмә инде, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Оннары менә бу безгә калган инде. Менә 2 кызым бар, 2 кызыма да шушыларны мирас иттереп калдырам. Рауя ханымны районыбызда аш-су устасы буларак беләләр. Чәк-чәк пешерергә әле дә чакыралар үзен. Авылда үтүче чаралар өчен бәлешне аңа пешертәләр. Балаларына кайткан саен 2-3 ипи пешереп җибәрә. Туганнары белән дә тыгыз аралашып яши. Авылның мәдәни тормышында актив катнаша Рауя апа. 2014 елда төзелгән мәдәният йорты авыл хатын-кызлары өчен җыелып, дөнья хәлләрен сөйләшү, хәл белешү, шәйләп, тәм-том әзерләү серләрен бүлешү урынына әверелгән. Менә шушындый матур биналарда китапхана һәм клуб белән берлектә без төрле түгәрәкләр алып барабыз. Җыелабыз өлкән апалар белән. Кичәләр, бәйрәмнәр, һәр вакыт менә шулай түгәрәк өстәлләр янында үтә. Кайсыбыз бәйли, кайсыбыз шигә инде. Үзебез пешереп алып киләбез, шунда шәйләр эшләбез, бик күңелле үзгәрәбез кешеләрне олыбыз. Монда кул эшләр белән шөгыльләнсәк, атнага бер мәртәбә мәчеткә җыелып, хәрефләр өйрәнәбез, намазга басарга өйрәнәбез. Мәчетләргә, мәдәни чараларга җыелу, кулга кул тотынып зур эшләр башкару халыкны берләштерә, бер-берсенә якынайта, дөрес юлдан тайпылмаска өйрәтә дип саный авыл хатын-кызлары. Дөньялары имин, балалар исән-сау булсын. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Реклама блогыннан соң сез иманыбызга кайтык тапшыруын карый аласыз. Шулай ук Мөслим телевидениесе тарафыннан әзерләнгән махсус видеороликта тәкъдим итәбез. Әлеге видеороликта Мөслимнең иң матур күренешләре урын алган.